Xudойның иң бүйек бүләкләреннән берсе күңелдә тулган моң. Ул бер сүзсез дә күңел төпкелендә яткан яшерен хисләрне җиткерергә, җанда яшәгән олы көчне күрсәтергә, рухның бөеклеген ачып бирергә сәләтле. Музыка коралыннан яңгыраган көй аның җанында яшәгән рухның аһәңе ул. Көйгә тавыш яки уен коралы ярдәмендә җан өрергә мөмкин. Һәр уен коралының җаны бар. Бәлки кайсыныңдыр җаны синең җаның белән тәңгәл. Көннәрдән бер көнне кулыңа музыка коралы алып, син аның белән гомерлеккә бер бөтен булып әвереләсең. Мәңгегә. Ул синең яшәү мәгънәң. Ул синең җаның. Ул синең язмышың. Бу синең яшәү рәвешең.
сине әйләнәм. Кеше йөрәген һәм язмышын башлаган нәрсәләрне кадерләми булдыра алмый. Muhterem qonaqlarımız, hürmetli tomoshachilar, asıl qarindoshlarimiz, do'stlar. Bugün Xalqlar do'stligi yurtini biz respublikamiz xalqi uchun unikal shaxs, traditsion xalq ijodina, etnik muzikaga g'umrin bag'ishlagan zo'r g'alimning 70 yoshlik yubiley kechasini belgilarga deb yig'ildik. Hem hazır tantanalı ravishda sizning olqishlar ostida yubilerimizni sahnaga chaqirasım kela. Qarshi olamiz. Najib Jihonov ismidagi Qozon davlat konservatoriyasi dotsenti, Tataristonning ot qozongan san'at ishliklisi, san'at fanlari kandidati, folklorchi g'alim Gennadiy Mixaylovich Makarov, sizning olqishlar. Hürmetli Gennadiy Mixaylovichni motor yubileyi bilan qutlarga, ko'p yillik natijali xizmatin bayalarga martabali qonaqlarimiz da keldi. Onlar arasında Tatariston Respublikasi Prezident aparatından, shulay Tatariston Respublikasi Madaniyat Ministrligidan da vakillar bor. Для поздравления на сцену приглашается главный советник аппарата Президента Республики Татарстан Шипков Дмитрий Валерьевич. Уважаемый Геннадий Михайлович, готовился говорить чиновничьи слова, и вот этот фильм «Встреча внизу», воспоминания о том, как вы себя ведете при встречах с людьми и вообще на мероприятиях, все вылетело из головы. Поэтому хочу искренне, поверьте мне, от лица администрации аппарата Президента Республики Татарстан поздравить вас с замечательной датой 70-летия. И вижу по вашим глазам, вижу по глазам в этом фильме, вы не остановитесь. Да, это всего лишь маленькая точка, на которую вы пришли, оглянулись по сторонам, и с большущей гурьбой учеников, с большущим багажом своего добра будете следовать дальше, потому что, как говорят, счастье — это не цель, счастье — это путь, и вы по этому пути идете, и я думаю, что будете долго еще этот счастливый свой путь продолжать. Тут маленький подарок, возможно, он нетрадиционный. Вы посмотрите. Это хлеб. Шулай ук тәбрикләү өчен сез Татарстан Халыклар дуслыгы йорты директоры Шәрипов Ирек Илдус улына, Татарстан Республикасының мәдәният өлкәсендә инновацияләр һәм традицияләрне саклау ресурс үзәге директоры Мифтахова Алсу Равил кызына һәм Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәк директоры Белоусова Людмила Данил кызына бирелә. Рәхим итегез. Я тоже хочу поздравить нетрадиционно. Во-первых, признаться в любви, Геннадий Михайлович. Потому что это человек, который, когда я пришла на свой пост, он первый, кто пришел
и заразил меня любовью к традиционной культуре. Когда мы в Татарстане произносим традиционная культура, мы подразумеваем Геннадий Михайлович Макаров. Поэтому большое вам спасибо. Это на самом деле плеяда тех людей, которых вы обучаете и вводите в любовь, любовь прививаете к традиционной культуре. Огромное вам спасибо. Нижайший поклон. Здоровья вам. У вас большой накопленный опыт, но у нас еще все впереди, да, Геннадий Михайлович? Да. Поэтому благодарственное письмо хотела вручить вам от нашего центра и небольшие подарочки. Қайырлы кеш, қадірлі достар, армысыз қарындашлар. Здравствуйте, дорогие друзья. Геннадий Михайлович, сіз білесіз, мен яратып келемін да. Но любовь у меня не традиционная, традиционная любовь к искусству и к великому человеку. Біз ешқана сөйлешеміз, болған заман, Туқайлар яшәгән, иҗат иткән, Галимҗан Ибраһимовлар, Сара Садыйковалар, Салих Сайдашевлар, бөек шәхесләр иҗат иткән. Менә хәзер без яшәп ятабыз. Әмма үтәр күпмедер еллар безнең чорны да искә алырлар. Әмма менә минем һич шигем юк, безнең чор ул тарихка шулай бөек шәхесләр белән язылачак. Һәм Геннадий Михайлович алар арасында сезнең исемегез булачагына минем һич шигем юк. Ул кешенең шәхеснең зурлыгыннан тора. Менә тормышта без шат, безнең белән бу чорда Геннадий Михайлович кебек кешеләр яшәүдә. Чөнки аның бүгенге татар тормышында, керәшен тормышында, Россия сәнгате тормышында тоткан урыны шул хәтле зур. Мин әзрәк журналистика белән дә бит инде гырешу, шөгыльләнәм. Менә сораганым бар. Менә ничек ул шулай бүгенге дөньяда сез татар халкының, Татарстан халкының, Россия халкының халкы арасында керәшенне шундый бер сөйкемле сөяккә әверелдердегез. Сез керәшеннән сөйкемле сөяк ясадыгыз. Бүгенге көндә керәшен җырыннан башка бер концерт та узмый. Бүгенге көндә сездән башка бер мәнчек булмас иде, Артур Владимирович. Сезнең ролегызнең зурлыгын бик нык аңлыйм. Геннадий Михайловичның роле бик шулай зур дип уйлыйм. Сез безнең тормышыбызны ямьләндерәсез. Без эштән генә мин еш кына үзем дә керәшен җырларын киләп йөрим, чөнки ул тормышыбызга, халәтебезгә бик нык килешә. Худайга рәхмәт, сез шундый зур шәхес бирүебезгә, безнең чорга. Худайга рәхмәт сезгә саулык, сәламәтлек биргәненә, шундый тирән, зур иҗат тормышы белән яшәвегезгә рәхмәт. Үзегезнең юбилейны дуслык йортында уздыруыгызга без моның белән бик нык горурланабыз. Һәм без дә мактау хатында китереп җиткеребез, бүләген дә булдырыбыз. Мин монда килдем рәхәтләнеп тамашачы буларак сезнең белән гомеремнең бу кичен бергә уздырырга дип. Без сезне бик нык яратабыз. Бу традиционно буламы, не традиционно, но яратабыз факт. Хөрмәтле дуслар, тамашачылар, барыгызга да рәхмәт белдерәм шундый безнең матур кичәгә безгә килгәнегез өчен. Без бу кичәгә бик нык хәзерләндек, озак көттек. Монда килгән кешеләр барысы да чын күңелдән, ихлас күңелдән Геннадий Михайловичның иҗатын, аны яратучылар. Һәм менә мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Геннадий Михайлович белән янәшә ничә еллар эшләгәнемә, аның белән таныш булуыма. Бүген журналистлар менә интервью алды, сорадылар. Сез аны ничек беләсез дип. Менә ничек белгәнемдә белмим иде, чөнки без аның белән 30 ел инде таныш. Һәм менә шушы 30 ел эчендә без Геннадий Михайлович белән бергә зур проектлар, күп проектлар эшләгән кешеләр. Шуңа күрә безнең җырчы
Жекеуның коллективының да зур бәхете Геннадий Михайловичның бездә эшләве. Ул күп кырлы шәхес, ул талантлы шәхес. Ул керәшеннәр культурасында, татар традицион культурасында, мөселман культурасында, ул мөнәҗәтләр буенча да Геннадий Михайлович белгеч, керәшен җырлары буенча да Геннадий Михайлович белгеч, борынгы инструментлар буенча да ул белгеч, ул укытучы да, ул гимназиядә дә укыта, ул консерваториядә дә укыта, культура институтында да укыта, ул безнең белән дә эшли, ул бүтән төрки фестивальләрдә жюри члены, ул китаплар чыгара, ул уникаль, күп кырлы шәхес. Һәм менә без узган ел үзебезнең Җырчы йортында Геннадий Михайловичның 30-40-50 ел экспедициялар вакытында төшергән фотоларының күргәзмәсен ясадык. Уникаль фотолар. Һәм аның уникаль фотолар гына түгел, аның сандык чемоданнарында. Аның сандык чемоданнарында аның шул 30-40 ел элек җыелган бүтән фольклор байлыгы хәзергә кадәр ята, саклана. Һәм менә аларны дөньяга чыгару өчен, аларны китаплар итеп бастыру өчен, зур хезмәтләр итеп чыгару өчен, аларның нәтиҗәсен күрү өчен, менә Ходай сезгә сәламәтлек һәм көч бирсен иде алга таба да эшләргә. Һәм тагын шуны әйтәсем килә, Геннадий Михайлович ул безнең генератор идей. Менә безнең керәшен оешмасына 15 ел, без шушы 15 ел эчендә бик зур проектлар башкардык. Бәрмәнчек ансамбленең идея авторы Геннадий Михайлович Макаров. Аның өчен репертуар җыючы, ул репертуарны сәхнәгә чыгаручы Геннадий Михайлович Макаров. Татарстанның беренче президенты Минтимер Шарипович Шаймиевның карары белән Бәрмәнчек ансамбле төзелергә дигән сүз чыкканнан соң 5 ел буена консерваториядә Бәрмәнчек өчен студентлар укытып чыгаручы кеше Геннадий Михайлович Макаров. Һәм бу ансамбльгә Бәрмәнчек дип матур халыкчан исем кушучы да Геннадий Михайлович Макаров. Менә безнең 11 ел инде Туым җондызы фестивале узып бара, яшьләр, балалар фестивале. Аның да идея авторы Геннадий Михайлович Макаров. Аның да Туым җондызы дигән матур исеме Геннадий Михайлович биргән исем. Безнең бу фестиваль инде хәзер 11-12 ел бара, һәм ул танылды. Аны республикада беләләр. Шушы еллар эчендә күпме балалар, күпме яшьләр, күпме талантлар үсеп чыкты. Шул ук Айбагыр балалар лагерінің да идея җитәкчесе Геннадий Михайлович Макаров. Безнең Айбагыр лагерына да быел ничә яшь безгә? 15 түгел әле, 13-14. Шул ук яшьләр белән эшләү буенча да менә шушы җырчы Җәкәү йортының концепция хуҗасы да, авторы да Геннадий Михайлович Макаров. Шуңа күрә мин горурланам, менә безнең шундый кешебез булганга, ә без аның командасы. Ул уйлап таба, ә без эшлибез. Бик зур рәхмәт сезгә, Геннадий Михайлович. Менә бергә шулай матур итеп республикабыз өчен, Россиябыз өчен шундый алга таба да эшләргә насыйп булсын. Сәламәтлектән аермасын. Бергә гомергә Алла бирсә. Юбилейбезгә сезгә. Һәм инде менә мин сөйләдем. Минем бүген поручением бар Геннадий Михайловичны котларга. Республика керәшен оешмасы исеменнән Иван Михайлович безнең командировкада Мәскәүдә, шуңа күрә ул үзенең котлауларын Геннадий Михайлович җиткерде сезгә. Һәм инде менә бу матур букет безгә Иван Михайлович Егоровтан һәм Республика керәшен оешмасыннан кабул итеп. Һәм инде менә монда монсы да безнең керәшен оешмасыннан бүләк бу Николай Чудотворецның төсе. Ул сезгә булышсын, ул сезне сакласын, ул сезне якласын.
тагын сертификат. Менә Егилүш әйтте, бүләкләр килер әле бездән дип, шуңа күрә менә бу бездән дә киләсе бүләк. Без аны бүгенгә сертификат итеп тапшырабыз. Бу Геннадий Михайловичның портреты. Ул әле кибеп җитмәде. Майлы портрет, шуңа күрә бүген без аны сертификатын тапшырабыз. Кибеп җиткәч үзен тапшырабыз бүләк. Бу залда журналистлар, тарихчылар, галимнәр дә утыра. Менә бер фикерне әйтеп үтәсем килә Геннадий Михайловичның тоткан урыны турында. Без Геннадий Михайлович белән очрашкач сөйләшәбез бераз. Мин аңа мондый сорау биргән идем бер вакыт. Мен Геннадий Михайлович, сез инде крашен сәнгатен шундый зур дәрәҗәгә күтәреп, аны популярлаштырып, халыкка җиткердегез, ул шундый бай, матур булып, менә безнең тормышыбызның аерылгысыз бер өлеше булып тора. Ә менә татар халкында тагын берәр кавымның шундый байлыгы бармы? Менә халыкка таратырда, яраттырырда Геннадий Михайлович әйтә, барды, менә Мишәрнең шундый байлыгы бар. Әмма ул инде югалып, эреп бара. Ни өчен югалып, эреп бара? Чөнки Крашенның булды Геннадий Михайлович бу чорда. Ул аны күтәрде, үстерде, таратты. Крашенны сөйкемле сөяк итте. Кызганычка каршы Мишәрнең андый Геннадий Михайлович булмады. Һәм бүгенге көндә без ул сәнгатьне белмибез, ул таралмады, аны эзләүче, күтәрүче булмады. Шуңа күрә менә чагыштырып карасаң, бер яктан трагедия, бер яктан бәхет. Теге трагедияның исеме юк, ә сезнең бәхетнең исеме бар. Макаров. Менә шуны әйтәсез. Зур рәхмәт әйтеп, без кунакларыбызны залдагы урыннарына озатабыз. Геннадий Михайлович, сез дә махсус сезнең өчен дип әзерләнгән тамашабызны рәхәтләнеп, залдан утырып карагыз әле. Хөрмәтле тамашачылар, игътибар экранга. Тамбури, мы знали, что всего лишь это такой среднеазиатский инструмент. И вдруг татарские поэты конца 18-го, начала 19-го описывают этот инструмент. И выяснилось, что было в истории два вида тамбура. Один багдадский тамбур, другой хорасанский, или по-другому тюркский тамбур. И тогда я, в общем-то, засучив рукава, начал выдолбил и корпус, сделал так, как это было в миниатюрах. И инструмент заиграл, и такой сочный, глубокий звук у этого инструмента. И мне, конечно, я понял, что я попал в точку. Так. Это ж мое обычное рабочее место, когда есть время, когда есть желание, я здесь храню свои эти инструменты. Тут ножовка. Это у меня будет инструмент, который называется думбра. Думбра это один из самых древних инструментов. И я ее делаю с удовольствием. Она очень хорошо звучит в исполнении старинных народных песен. Конечно, некоторые инструменты еще в памяти народной. И мне приходилось встречаться с народными музыкантами, которые играют на скрипках, но называют эту скрипку кубозем. И помнят, как их изготавливали, как их технологию. И, конечно, я записывал их рассказы. И такой курай, иногда говорят, это курай башкирский, этот курай татарский, этот курай еще там нагайский. Я с этим совершенно не согласен. Кураи растут в лесу,
И какой бы национальностью ни был человек, он приходит, ее срезает и начинает играть. И графы с пометкой национальности такого инструмента нет. Все-таки, когда я долго изучал, присматривался к своим инструментам, я понял, что они практически имеются у всех соседних народов. Еще, конечно, изготовление каждого инструмента, это вот как будто родить ребенка, и, в общем-то, его долго вынашиваешь. И каждую дощечку с любовью строгаешь, пилишь, и в результате с нетерпением ждешь, как же он зазвучит. И когда он звучит красиво, приятно, конечно, доставляет огромную радость и удовольствие. И те инструменты, которые я сам изготовил, я их, конечно, и узнаю из тысячи, и они, мне кажется, звучат лучше, чем все остальные. Ривайнер, Түрки татар этно төркеме. Жетекчесе Руслан Габитов. Хәйле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле олуг кунаклар.
Ниһаять безгә дә менә шундый катнашу бәхете тиде риваять төркеме белән. Инде мин үз исемемнән, татарлар исеменнән һәм бигрәк типтәрләр исеменнән котласым килә Геннадий әфәндене шундый зур бәйрәмегез белән. Сез чыннан да бик зур юл уздыгыз, бик зур иҗади, галим юлын уздыгыз. Һәм дә без бик бәхетле. Безнең татарыбызның шундый кешесе булуына без бик нык шатбыз. Без бары тик сезгә озын гомер, сәламәтлек телибез. Әле Алла бирсә, бергәләп эшләргә насыйп булсын. Бергәләп яңа, югары үрләргә ирешергә насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Бу алкышлар сезнең өчен. Рәхмәт. Söyle bakalım. İsmini çördün mü? Bu balam gadigine tüpşe dayak buldu. Urman kırlarda, sulu urunlarda üse turgan kuradan yasalgan kuraylarının da burunlu babası Mınlı Nuray Kuray bu. Kuray üz mığınağına tügel, edem canların tabiat tavuşları bile kuşup birge üre tırgan sirli telge de iyi. Kuraylardan başka jırı olmaz. Jarsız mansız bulsa köngülün olmaz. Telsiz bulsan canın nurga olmaz. Dünyalar darlar, irken olmaz. Bigrek belekey şularisi, min söylegenlerini biraz üskeş anlarsın, məğnesine düşünürsün. Hazırga gözlerini yumup otur da Kuray dilin tınla.
Татарстанның атказанган артисты Лена Григорьева, Геннадий Михайловичның бәләкәй чагы Кирилл Спичков. Һәр эштә дә теләктәшләрең, синең белән бер уйда, бер фикердә булучылар, синең юлыңны дәвам итүчеләр булуы мөһим. Геннадий Михайлович бу яклап та бик бәхетле кеше. Үзе кебек үк фольклорга, халык иҗатына гашык хезмәттәшләре байтак аның. Әнә шундыйларның берсен хәзер сәхнәгә чакырасым килә. Казан дәүләт мәдәният институты профессоры, педагогия фәннәре кандидаты, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Алсу Рәшид кызы Еникеева һәм Җомга көн фольклор ансамбле. Сезнең туган көнегездә зикерәйтик түрегездә, иман нуры йөзегездә, нур балкысын һәрдәм сездә. Инде теләк телик сезгә, исән саулык телик сезгә. Мөкаддәс Казан җиренә ижад бәхтен телик сезгә. Мөкаддәс Казан җиренә ижад бәхтен телик сезгә. Кадерле, бик яраткан Геннадий Михайлович, без сезне туган көнегез белән, юбилеегыз белән котлыйбыз. Безнең яраткан, һәрберебезгә якын булган җан кешебез Геннадий Михайлович, сезнең бай, мул иҗат чишмәгез, озын-озак тормыш юлыгызда һәр вакыт юлдаш булсын. Дорогой Геннадий Михайлович, вы для нас так много значите. Вы положили нашу дорогу, по которой мы идем, и Венера Манихатовна, и я, и уже наши студенты. И очень ценно, что вы занимаетесь культурой кряшен, занимаетесь культурой всех татар, всех этнических групп. И, конечно же, огромный вклад вы внесли в нашу татарскую культуру, связанную с духовной поэзией. Именно с этого и началась наша с вами работа. Первый ансамбль, который мы с вами вместе создавали, Ак-Калфак, затем появился ансамбль Җомга. Мы поем все песни, которые вы собирали, и нас научили собирать, и водили нас с собой в экспедиции. И, конечно же, очень важно то, что является названием нашего ансамбля. Җомга это связано именно с эпическим жанром в нашей музыкальной культуре, с иляхи. И хотим, во-первых, подарить вам подарок. Поднимитесь, пожалуйста, к нам. Вот. Вот здесь фотография из Сталина, как мы с вами вместе в экспедиции. Это очень ценные моменты, когда в экспедицию выезжали мы именно с Геннадием Михайловичем. Это были такие мастер-классы, мы учились у него общаться с носителями культуры. И вот как раз Петрей Стебулда, вот эту фотографию вам дарим на память. Тут и вы, и мы, и совершенно замечательные, аутентичные наши кряшины из деревни Каваль, Пестричинского района. И, конечно же, вот чечетки, да, которые будут расти у вас на подготовке. И чынлап та культура институты белән эшләвем, Абдулла Алиш исемендәге балалар иҗаты сараенда эшләвем, ул Алсу Рәшидовна Еникеева белән бәйле. Безнең уңышлар, ул уртак уңышлар. Әлбәттә, мин үзем генә бу эшләрне башкарып чыга алмас идем, әгәр дә Алсу Рәшидовна Еникеева булмаса. Чынлап та ул бит
идея, фән бер хәл, аны тормышка ашырырга кирәк. Шуңа күрә сезнең белән эшләвемә мин бик шат. Ул 90-нчы елларда башлап җибәрдек һәм дә татар культурасында бер этап барлыкка килде, яңа бер катлам барлыкка килде. Борынгы уен кораллары белән борынгы көйләребезне чыгару. Моңа чаклы тальян, баян гына иде, хәзер инде менә шундый төрле музыка кораллары белән уйныйбыз. Монда безнең өлешебез дә булганына әлбәттә сөенәбез. Мин сезгә шулай ук рәхмәтлемен. Хәзер сезгә бүләк Геннадий Михайлович мөнәҗәт җомга көн яңгыры. Казан Дәүләт Мәдәният институтының Җомга көн фольклор ансамбле җитәкчесе Татарстанның атказанган артисты Алсу Еникеева. Керәшен халкында Гөсләдә башлыча хатын-кызлар уйнаган. Кыз бала тууга ук аңа гөслә бүләк иткәннәр. Кияүгә алганда да яшь киленнең аш-суга осталыгы белән бер рәттән гөсләдә уйнау осталыгына да әһәмият бирә торган булганнар.
Керәшеннәренең Бәрменчик дәүләт фольклор ансамбле. Геннадий Михайлович моннан 10 еллар элек тагын бер кешенең күңелендә Гөсләгә мәхәббәт уята. Геннадий Михайловичтан Гөсләдә уйнау серләренә төшенә, аны ясау ысулын өйрәнә. Һәм инде бүгенге көндә ул үзе дә уен коралы белән виртуозларча эш итә. Төрле халыкларга, төрле ансамбльләргә уен коралы ясап бирә. Үзе дә балаларны, яшьләрне Гөсләдә уйнарга өйрәтә. Сүзем Татарстанның һәм Марий Эл Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Гәрәй Мәхсүмҗанов турында. Гәрәй абый, сәхнәгә рәхим итегез. Ул бүген ерак араларны якын итеп Марий Эл Республикасыннан килеп җитте. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Мин менә бүген бөтен Марий Эл Республикасында яшәүче татарлар исеменнән Геннадий Михайловичка күп итеп сәлам алып килдем. Аны бүгенге юбилей белән чын күңелдән тәбрик итәм. Бүген Марий Республикасында Геннадий Михайловичны белмәгән кеше юктыр дип әйтсәм дөрес булыр. Чөнки инде ничә еллар буе без Геннадий Михайлович белән үзебезнең татар мәдәният үзәгендә бик күп чаралар уздырдык. Ул безгә ел сайын безнең уздырган фестиваль конкурсларда жюри, председатель жюри булып катнашты. Бердәген безгә без сорасак аңар ул безгә отказ бирмәде. Йөгереп киләде дип әйтсәм дә була. Менә бүген Марий Элда Геннадий Михайловичны белмәгән кеше юк дип әйттем. Шуның өчен дә менә хәзер мин безнең мәдәният министрының бу поручениесен үтәп китәсем килә. Министерство культуры, печати и по делам национальности Республики Марий Эл награждает почетной грамотой Макарова Геннадия Михайловича за вклад в развитие татарской культуры, многолетнее сотрудничество и в связи с 70-летием со дня рождения. Министр культуры Константин Анатольевич Иванов. Бүләк, без һаман барыбыздан мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр чәй эчәргә яратабыз. Сезгә кечкенә генә бүләк. И Марий кызыктарына. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чынлап та без Марий Эл белән Удмуртия Республикасы, Чувашия Республикасы белән дә хезмәттәшлек итәбез. Марий Республикасыннан шушындый матур почет грамотасы алу минем өчен бик зур дәрәҗә. Рәхмәт. Тапшырысыз минем исемнән культура министрлыгына, бөтен халык иҗатын сөючеләргә. Мен менә инде хәзер Марийчада укып китәсем булам. Аңласагыз бик әйбәт булыр иде. Почетная грамота, шат кагаз. Награждается Макаров Геннадий Михайлович савапландырылтыш. Саваплы эш эшләгән ди. Менә шулай аңларга була инде, без бик якын, телләребез ошаш, күңелләребез шулай ук бер юнәлештә атлыйбыз. Рәхмәт аларга. Безнең туганнарга, безнең күршеләргә. Yok hadi Gеннадий Михайлович sizə muzikal бүләк.
Кадерле дуслар, берничә ел элек Геннадий Михайлович миңа бер җыр күрсәткәне, менә Гәрәй шушы җырны карале дип, бу Керәшен халкының Миколай Натукай дигән җыры. Гислә турысында бер киңәй сүз, каян бу шөгыльләнә башладым, бу гислә белән Геннадий Михайлович берничә гисләне ясап бирде. Аның гисләсендә уйнарга яндым. Хәзер үзем ясап гисләләрне ясыйм инде. Аңар бик зур рәхмәтем бар минем. Согынам сезне Натукай, ей яшыл кышымынай, кишini de gündüzünü de sanduğa balası, kişini de gündüzünü de sanduğa balası. Sikrep düştüm şişmelerge Natupay, ey yaşıl kışımınay, çişme suyu saydır deyip sanduğa balası, çişme suyu saydır deyip sanduğa balası. Eyde şürik sahralarga Natupay, ey yaşıl kışımınay, şeşek olayım gülüşünü sanduğa balası, şeşek olayım gülüşünü sanduğa balası. Soğunam sizine Natupay, ey yaşıl kışımınay, kişini de gündüzünü de sanduğa balası, kişini de gündüzünü de sanduğa balası. Татарстан һәм Мария республикаларының атказанган мәдәният хезмәткәре Гәрәй Мәрсинҗанов. Әлеге уен коралында уйнаганда үләннәр шавын, инешләр шелтерәвен, кошлар сайравын, туяк тавышларын ишетергә мөмкин. Бары ике кыл ярдәмендә гади халыкның бар шатлык борчуларын җиткерергә була. Бу уен коралында халык җаны яши диләр.
үзләре Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясының Бәрәкәт борынгы уен кораллары ансамбле. Котлау өчен бәйрәм сәхнәсенә Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе профессоры, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Хәбибуллин Сәгыйд Мулланур улын чакырабыз. Рәхим итегез. Тулы бик күп сөйләс килә, узакка сусап теге мине истерәп чыгарышыз сәхнәдән. Менә халык без Геннадий Михайлович белән инде бер 30-40 ел элек беләбез, таныш. Әле менә монда залда утырганда бер шундый безнең авылда менә бер жизней бар. Алар Ижевск шәһәренә күчкәчтен 40 сайын заводка шкабара икән безнең жизней. Әби әйтә инде, син нәрсәсен 40 сайын җыйсың, бүген заводка барма. Шуда кисим, син нәрсә беләсең? Мин бармасам, заводны ябалар бит, беләсеңме, юкмы? Шуңа күрә, менә әгәр дә мәгәр кайда гына Геннадий Михайлович эшләмәсәйме, консерватория дисеңме, мәдәният институты һәм менә башка җирдә ул булмаса, адамны ябарга кирәк. Минемчә шундый фикердә. Чөнки ул безнең менә беләсезме, 30-40 ел элек, менә мин хәзер искә төшерәм. Геннадий Михайлович белә, без бәхәсләшәбез. Күп кенә псевдо галимнәр нәрсә диләр? Эй, нәрсә ул Геннадий уйлап чыгарган, андай уен кораллары татарда булмаган. Хәзер бәхәсләр. Ул анда әллә каян чыгаралар. Хәзер менә шул хәтле ул дәлилләр китереп эшли, эшләячәк тә була бирсә. Хәзер бөтенесе тындылар. Бөтенесе хәзер аңа авызын ачып теге шаккатып торалар. Беләсезме, ул бик зур нәрсә. Менә аннан без Геннадий Михайлович белән бөтен Россияны әйләнеп чыктык, түгәрәк уен фестиваленә. Менә кая гына барасың, әйме? Геннадийны менә бер генә кеше түгел, көтү белән теге бар бит әле зәңгәшәлдә шуты. Көтү белән киләләр дә бөтенесе кычаклап, аларның иң якын дуслары. Кая гына барсаң да, аның белмәгәне юк. Төрек илләренә Урта Азияга барасың, Турцияга барасың. Кая гына барсалар, бөтенесе әйтән, анда Геннадий Михайлович, аңа сәлам әйтегез. Беләсезме? Менә хәзер ул безнең Россиядә татар һәм көрәшен халык иҗатын белгечләрнең иң зурысы, иң яхшысы. Менә җиллар узыр дөрес әйтте. Менә бит Гәрәйдә, Марида беләләр. Кая гына барсам да башка бер шундый искә алмыйлар. Геннадий искә алалар. Ул яшәячәк, ул беләсезме? Миңа кирәк булса тере вакытында хәйкәл куйырым. Ул гений, аңа рәхмәт әйтергә кирәк, чөнки ул безнең онытылган, югалган халык җәүһәрләребезне кайтарды. Менә Думбраны 30-40 ел или мөнәҗәтләрне. Аның турында әйтә башласам, судка утыртырлар исем милләтче дип, әле совет вакытында. Хәзер аны хуплыйлар. Без яратабыз сине, горурланабыз синең белән. Мәңге яша, һәм бер кашыда туктама. Бу традицион булабыз консерваториядан. Так что Геннадий, без сезнең белән гомер буе яшәрбез и шулай хәйкәл куйганчы сине хәйкәл ачкыга яшәрбез. Сәгыйд Муллануровичка үземнең рәхмәтемне белдерәм. Ул шуның кадәрле позитив кеше. Чын әйткәндә, Сәгыйд Мулланурович, мин гомер буе сездән үрнәк алып яшәдем. Абыз сездән яшәйбез. Бик зур рәхмәт сезгә, залдагы урыныгызга рәхим итегез. Хәзер инде сәхнәдә Геннадий Михайловичның тагын бер сәләтле шәкертләренең берсе, Удмурт җегете Павел Александров. Рәхим итеп каршы алыгыз. Хөрмәтле Геннадий Михайлович, туган көнебез белән котлыйм. Сәламәтлек телим. Сез котлетлы тазалык, шутбур, азинское не сужады. Я один из студентов Геннадия Михайловича. И к своему стыду, в момент, когда я только переехал в Казань, я представления не имел, что из себя представляет культура Кряшина. Но теперь, благодаря Геннадию Михайловичу, когда люди обсуждают какие-то
новости иностранного характера, обсуждают Францию, говорят там Фершемпенуаз, Кассель, Париж. Я в первую очередь, Геннадий Михайлович, вспоминаю культуру Нагайбака в Челябинской области. И это все благодаря вам. Я бы хотел вас пригласить на сцену. Я вам подготовил небольшой презент. Тут все самое полезное со своего огорода. Клубника, цикорий и много-много всего. Я хочу Павлу сказать действительно спасибо за такие добрые слова, но я хочу еще тут же сказать, что мы с Павлом родились в один день. И притом не в простой день, а в день Науруза. Он тоже родился 21 марта и такой же любитель народного искусства. Я для вас исполню песню-балладу, так она определена в удмуртской культуре. Это известный всем в тюркской культуре саксук. В экспедиции я нашел вот эту песню, причем она в нескольких деревнях, и бабушки ее пели многоголосно и говорили, это одна из самых наших любимых песен, она очень поучительная. В ней раскрывается история того, что при любом обстоятельстве нужно прислушиваться слов родителей, потому что гнев родителей может непослушных детей обратить в журавлей. Вот как раз таки об этом песне. И что самое интересное, эта песня не встречается ни у одной из групп удмуртов, только в Бавлинском районе. И опять-таки Геннадий Михайлович вдохнул в нее новую жизнь, он познакомил меня с таким прекрасным инструментом, как домбра, обучил играть на ней. И я дарю вам эту песню. Ай, туриос, туриос, котям ничкода.
дучкоды, анайлы саламы вералы дева, анайлы саламы вералы дева, дяжно пумайын тюдя кашеты, дяжно пумайын тюдя кашеты, анай мюзмака замедусь козява, анай мюзмака замедусь козява. Павел Александров, Эфарин. Hürmetli tomoshachilar, hozir sahnaga chiqajak ansambl ham onun sanga yetakchisi bilan Gennadiy Mixaylovichni tig'iz ijod ishchanligi bayli. Kurashish jurularin urf-odatlarini borlab, 5 televizion konsert tushira, audio jiyintiqlar ishlayolar. Ansamblning repertuar jiyintiqlarini chiqaruvda ham asar bo'yicha bilgish kengashlari ham taqdimlari bilan Gennadiy Mixaylovich Makarov zo'r yordam ko'rsatadi. Ansambl artistlarin Dumbrada ham boshqa xalq o'yin qurollarida o'ynab sirlarini osha. Sahnada Salam folklor ansambli ham yetakchisi Rossiyaning ot qozongan Tataristonning xalq artisti Lidiya Ahmedova. Rahim etingiz.
Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле юбиляр Геннадий Михайлович, сез кая? Килегез инде, пожалуйста. Геннадий Михайлович белән без 2006 елларны безнең Сәлем фольклор ансамбле Казан федераль университеты каршысында. Казан федераль университеты да инде үзегез беләсез музыка факультеты бүгенге көндә юкка чыкты. Шуңа күрә безне инде Людмила Даниловна һәм Геннадий Михайлович үз куен асларын алдылар. Без инде менә бүгенге көндә шулай матур итеп безнең фольклор ансамблебез югалмады. Бүгенге көндә ул яши бирә һәм иҗат итә бирә. Хәзер генә яңгыраган җыр, бу минем авылның җыры. Минем әбим шушы җырны җырлап, минем бабайны Герман сугышка саткан булган. Һәм әлбәттә Геннадий Михайлович белән без бик күп җырлар иҗат иттек, әйтеп үттеләр инде, фильмнар төшердек, клиплар төшердек, шулай аудио дисклар чыгардык. Иң беренче җырлаган җырлар безнең Геннадий Михайлович безгә бирде. Чөнки аның искиткеч матур җырлары, ул менә бертекләп җыйган экспедицияләрдә бөтен дөнья буйлап искиткеч матур җырларны ул безгә беренче башкаручылар булып без ул ансамбльләрне аудиозаписка яздык. Шулай телевизиягә яздык. Алар безнең Париж көе, алар безнең Кабал көе буйлары, Кубызчылар, Сөйгән җыр, Сандугач Сайрыдар искиткеч менә аны атып бетергән түгел, чөнки алар бик күп җырлар. Геннадий Михайлович искиткеч фольклорист, искиткеч кеше, искиткеч халыкчан, халыкны яратырган фольклорист. Галим дип әйтәсем килә. Безгә аның белән шундый искиткеч менә беләсез бүгенге көндә менә шушы домбраларны ул безне өйрәтә. Чөнки әле безнең кубызны да өйрәтәчәк. Шулай бит. Бөтен инструментларда без бүген матур итеп яңгыратабыз. Ышанамысың сезгә? Шулай менә Людмила Даниловна бик рәхмәт әйтсәм килә. Безгә инде инструментлар алдылар. Искиткеч менә күреп торасыз, без инде югалмыйбыз, безнең фольклорыбыз яши. Алга таба без әле тагын да күбрәк матур җырларны тудырырбыз, Алла бирсә, Геннадий Михайлович белән. Геннадий Михайлович, сезгә исәнлек саулык, бәхет, шатлыклар, сәламәтлек, һәм да тагын 100 ел яшәп безнең белән шулай безне өйрәтеп, үзең белән аерып, безне яртып барырды, пожалуйста. Рәхмәт сиңа бик зур. Без сине бик хөрмәт итәбез, бик яратабыз. Рәхмәт. Татарстанның һәм Россиянең атказанган артисты Лидия Әхмәтова һәм Сәлем фольклор ансамбле. Бер тапкыр ишетсәң, аны бер кайчанда башка аваз белән бутамыйсың. Оннан көчле Doğal ruhu bürküle, Koyşak ukanışlı, Koyşak şımlı, Oğaç şala, Timir şıvırdava. Şuşu avazlar bir-birsin alıştırıp, Gajayip sihri sirli mum tudura. Onda tilese kim uynay olmay, Bora nat xalaqla, Küşlü ruhlular gana.
күңелдән тәбриклибез, Геннадий Михайлович. Алпар төркем исеменнән рәхмәт сезгә. Сезгә саулык, сәламәтлек. Һәм инде без кабадан баштан җырны багышлыйбыз сезгә. Бергәләп җырларбыз. Алла бирсә, кабадан баштан башласак. Хатırlayıp koysanız, dostlar alkışlarız, kütəbiz. Mısız dostlar, selamlısız ne var? Ya Allah, Sübhanallah, sağlık bilsin şefına, hey mühendimiz usta, 40 yıllar bilsin sizge feda. Hey mühendimiz usta, sunşi gökültere kardeşler biz dostlar, sizin o boşalar, kardeşe yol açtınız, kardeşe yırtmıştınız, medeniyet turg'uzdingiz, ey mühendimiz usta, sağlıklar bilsin sizge feda. Ey mühendimiz usta, ming rahmatlar sizge usta. Gennadiy Mixайлович, sizga bizning muhabbatni aytib o'tiribsiz. Siz bilasiz, ko'p ma'murliklar ko'rildi, ko'p ishlar ishlandi. Mana bu konsert u sizning natijangiz. Biz sizga bek rahmat qilamiz. Bundaqa barchamiz sizni bek yoqamiz. Shaxsan mana bu turkumning natijasi siz. Chunki bu yildan ortiq biz birga ishlab kelamiz, sizdan o'rgandik. Sizning bilan ko'plab festivallarga yurdik. Hamida sizga shunday kichkinagina bo'lak berasimiz kelar. Bu bizning milliy obraz. Sizni yubiley bilan tabriklaymiz. Qabat ustozlar bilan davom ettirgan nasib bo'lsin, ishlarga nasib bo'lsin. Alloh bersa zo'r natijalarga erishishga nasib bo'lsin. Sizga chin ko'ngildan rahmat. Sizga tabriklaymiz. Yıllar bilsin sizge feda. Ey mühendimiz usta, ming rahmatlar sizge usta. Başlayabiliriz. Zo'r rahmatlar sizga. Alpar Tatar etno turkumi yetakchisi Olmaz Askadullin. Шулай безнең устазлардан тәбрикли Җәлил Билданов күп кенә уен коралларын ясаучы. Анда үзенә сүз әйтәбез, сүз бирәбез. Хөрмәтле Геннадий Михайлович, мин сезне ничек дип әйтим? 1-2 ел гына белән башлавыма, чөнки мин музыкаль инструментлар белән бик эшләгән булмады. Үземнең улым менә Фәнил музыка уен коралларында уйный башлаганнан бирле мин сезнең думбраларга, инструментларга карап, сезнеке кебек инструментлар ясый башладым. Әкертен генә менә 1-2 ел, Аллага шөкер, сезгә зур рәхмәтемне белдерәм. Сезнең инструментлар белән танышуыма исәнлек, саулык сезгә, тазалык. Тагын да безне шундый матур эшләрегез белән куандырып, шатландырып торсагыз, без бик зур рәхмәт булыр. Сезгә кичкенә генә бүләк. Бу безнең якка хас булмаган флейта пимак дип атала. Төньяк Америка уен коралы бу. Аның үзенең тавышы да чыга. Татар киләрендә әзрәк уйнарга була. Но безнең курайларга җитми, конечно. Ну, бер нәрсә шәтеп булмый, аларның шундый пимак дип атала торган уен кораллары бар. Мин аны менә шундый
формула тал агачынан матур иттереп эшләдем. Сезгә бер улым белән сезгә бер бүләк булыр. Рәхмәт бик зур бүләк өчен. Мин икеләтә шатмын. Чөнки менә инде безнең уен кораллары ясаучылар да әкренләп сәхнәгә чыга. Алда көндә шулай ук менә эшегезне дәвам итәргә, халыкны сөендерергә, инде фән дә булды, әзрәк уйный да беләбез. Уен кораллары юк. Күбрәк уен кораллары ясарга булсын сезгә. Рәхмәт. Америкага барып кайткан шекелле булды. Зур рәхмәт сезгә. Геннадий Михайлович, мин сезне сәхнәдә калуыгызны үтенер идем. Һәм хәзер тагын котлау өчен сәхнәгә сез озак еллар хезмәт куйган институтларның вәкилләрен чакырасым килә. Сәхнәгә Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясе Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты тасвири һәм декоратив гамәли сәнгать бүлеге җитәкчесе, сәнгать фәннәре докторы, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Султанова Рауза Рифкать кызын һәм шулай ук Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясе Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтының фән буенча директор урынбасары, педагогия фәннәре кандидаты Гыйбаддинов Марат Мингали улын һәм инде шулай ук Татарстан Республикасы композиторлар берлеге рәисе урынбасары, Татарстанның ат казанган артисты Илнар Илдар улы Фәйзетдиновны чакырам. Сәхнәгә рәхим итегез. Геннадий Михайлович, безгә шундый зур бәйрәм. Сезнең юбилеегыз чынлап торып та зур вакыйга. Безнең менә һәрбер чыгыш ясаган сәхнәгә менгән шәхес безнең үзебезнеке диде. Безнең Галимҗан Ибраһимовтагы Тел һәм әдәбият сәнгать институты да Геннадий Михайловичны үзебезнеке ди. Һәм ул үзебезнеке булып кала да. Чөнки ул үзенең хезмәт юлын, сәнгатькә зур юлын ул безнең институтта башлаган. Казан педагогия институтын битергәннән соң 84 елда сәнгать бүлегенә килә. 25 ел ул безнең институтта хезмәт итә. Бездә диссертация яклый. Шул диссертация нигезендә китаплар бастыра. Сез күрдегез күргәзмәдә аның русчада, татарчада саллы-саллы фәнни хезмәтләре, бик күп мәкаләләр ул авторы. Аны бөтен Рәсәй белә, аны Төрки дөнья белә. Геннадий Михайлович, безнең институтта ул саны юк инде ул экспедицияләрнең. Аңа бит музыка җене кагылган. Шуңа күрә дә мин үзем сәнгать бүлегендә эшли башлагач, Геннадий Михайлович белән танышканнан соң инде түзә алмадым. Элекке мандолинаны уткан идем. Домбрасын миңа юбилейга бүләк иткәннән соң без этнофутуристик фестивальләрдә аның белән чыгышлар ясадык. Төрекмәнстанда театр фестивалендә әле актерлар белән сәхнәгә чыгарга туры килде Геннадий Михайлович. Аннан Геннадий Михайлович безнең юбилейда үтә торган кичәләрдә һәр вакытта да сез домбрада мин шул дәфне дә алдым бит әле. Аның истәлеге итеп сез менә бит сәхнә кешесе. Нинди генә костюмнарны күрмәдек. Әмма бу костюм белән булган әле сез күрмәдегез. Бәлкем киләчәктә ул портретта булыр. Мин шулай рәссамнар берлегендә аны әйтермен. Бу сезгә шулай берсенең бер чыгышчасының истәлеге булып калыр. Геннадий Михайлович күп генә экспедицияларда булмады. Ул җыйган байлык искитмәле байлык, аны билгеле зур саллы тагын монографиялар чыгарга кирәк. Әле бүген күргәзмәдәге аның фоторәсемнәре әле сез фоторәссам да икән. Шулар шулкадәр камил, алар шулкадәр зауыклы, алар үзе бер дөнья, аларга инде 50 ел, 70 елларда бу ясамыйларны беренче мәртәбә күрәм. Мин инде үземнең бурычым итеп дип саныйм, сәнгать белгечләре алар турында тәфсилләп язып, без аны альбом итеп чыгарырбыз дип өметләнәбез. Сезнең билгеле комментарийлар белән.
Геннадий Михайловичны күрдегез күпме? Аның ул бит әле бик сирәк профессия вәкиле, ул этномузыкавед. Республикада шундый безнең сәнгать белгечләре бар микән? Музыка өлкәсендә ул бөтен дөньяны барлап, татар дөньясы гына түгел, бөтен төрки дөньяны барлап йөри һәм аларның ул киштә дә калмый, ул аның тузанда да ятмый язган әйберләре. Алар һәрберсе дә педагогикада кулланыла, алар практик кулланышта. Төрле вәкилләр өчен, төрле яшьтәгеләр өчен, кечесеннән алып зурысына кадәр музыкантларның һәммәсенә ул зур әсбаб. Һәм шул вакытта педагогта. Әле тагын бүген күрдек, мин дә уйлыйм, хәзер сәнгать рәссамнар берлегендә миңа ул мәсьәләне күтәрергә кирәк, сезгә үзегезгә зур остахана кирәк, чөнки безнең инде бүгенге көндә музыка инструментлары ясаучы осталарыбыз да бар. Геннадий Михайлович осталарның да остасы. Геннадий Михайлович, бу миңа калса бик зур проблема, сыравыны китәргә өлгерде. Миңа калса остахана сезгә кирәк. Ул өйдә генә хәзер эшләгән булмас инде. Геннадий Михайлович, сез минем белән килешерсез дип уйлыйм. Геннадий Михайловичны без академия, фәннәр академиясе исеменнән котлап рәхмәт хаты белән бүләклибез һәм эшләсәм билгеле сезгә экспедициялар йөреше мин автобус бүләк иткән булыр идем, Геннадий Михайлович. Түбән Каманың шин заводында булсам, аның тәгәрмәчләрен биреп торырга ел Алмаз холдингта булсам, сезгә сәхнәдә чыгыш ясар өчен матур заркан эшләмәләре булган пута бүләк итәр идем. Мин инде сәнгать белгече булгач, сезгә үзегезнең якташыгыз Татарстанның халык рәссамы Александр Александрович Петровның картинасын бүләк итәм. Сезне үзегезнең әниегезне искә төшереп торыр һәр вакытта да һәм шул вакытта безнең шушы матур кичәнең бер истәлеге дә булыр дип уйлыйм. Геннадий Михайлович, башта рәсми вазифаны башкарыйм. Бездә дә бер кечкенә генә шәп кәгазь бар. Почетной грамотой Института истории награждается Макаров Геннадий Михайлович за многолетний труд по изучению и популяризации истории культурного наследия народов Республики Татарстан, директор, академик Салихов. Әйтмичә булмый, чыннан да бүген инде күп мәртәбә әйттеләр, Геннадий Михайлович уникаль шәхес. Менә без сыкланып әйтәбез, Европада Ренессанс шәхесе булган, күп кырлы. Безнең борынгы галимнәребез, алар имамда булган, фән кешеләре дә булган, дин әһелләре дә булган, китапта язганнар, шигырьдә язганнар, коралларда да язганнар. Әнә бит безнең арабызда, безнең алдыбызда нәкъ менә шундый уникаль шәхес. Һәм инде һичшиксез безнең тарихчылар да, этнографлар да, педагоглар да сезне үзебезнеке дип саныйлар. Безнең өчен сезнең белән бергә бер институтта эшләү, бергә дәреслекләр чыгару үзе бик зур мәктәп, бик зур бәхет булды. Һәм инде әйтәсем килә, Геннадий Михайлович безнең татар мәдәниятен, татар тарихын, татар милашын шул кадәр тирән белә, шул кадәр нечкәлекләренә кадәр җитеп, аны чын мәгънәдә фәнни нигезләренә җитеп, чын мәгънәдә ныклы фәнни методикасы нигезләрендә өйрәнеп белә, әмма башка галимнәрдән аермалы буларак сезнең күңелегездә көчле нур бар һәм көчле моң бар. Менә шул сезнең күңелегездә булган моң һәм нур ул безгә бүгенге көндә без кылгалиләрнең сүзләрен генә укып түгел, алын моңнарын ишетә алабыз, сәй сарайларының, саксыкларның моңларын ишетә алабыз. Менә монда әйттеләр, кайбер кешеләр шикләнәләр, Геннадий Михайловичның ясаган ниләрен проектлары белән, реконструкциялар белән. Әмма бит алар чын мәгънәдә тирән фәнни нигезгә салынган реконструкциялар. Менә бер үрнәк кенә әйтәсем килә, миңа да шундый бер бәхет эләкте. Шундый реконструкцияның берсенең барлыкка килүен белмим, сез хәтерлисездерме? Менә анда Гөлзада ханым утыра, ул ялганнарга бирмәс. Сезнең студиягызда бер шулай җыелып, борынгы безнең мирасыбыз турында сөйләшкән идек һәм менә кызганычка каршы
алын музыкалары, көйләре сакланмаган. Шунда Геннадий әфәнде әйтә, хәтерләмим, нинди шагыйрь булгандыр, тотып микән, Сәйф Сараби икән. Кая бирегез әле, карыйм әле. Карады да, ник монда бит башкача җырлар булмый, башкача көйләр булмый дип уен коралын алды да, шунда ук нәкъ аутентик шу заманына, шу чорына, шу шагыйрына, шу сүзләренә туры килә торган кино уйнап җибәрде. Геннадий әфәнде, мин теләр идем сезгә нык сәламәтлек, менә сезнең күңелегездә булган шул илһам, шул моң сүнмәсен. Сезгә яңадан-яңа яшь шәкертләр, менә бу безнең борынгы мирасыбызны яңа буыннарга җиткерә торган давамчыларыбыз тагын да артсын инде. Hörmətli Gennadiy Mixaylovich, siz unikal kişi. Bütün dünyada siz birəv gənə. Mənə xalqın eğitimi var. Uzğanda birər kişini görməz deyilər. Yerini tapmaz deyilər. Siz kişisini də tapdınız, yerini də tapdınız, işini də tapdınız, kişilərini də tapdınız, öyrətdiniz, instrumentlarını yerdən alıb səhnəyə mingizdiniz. Hazır indi официальная часть. Разрешите, Геннадий Михайлович, от лица Союза композиторов России передать вам благодарственное письмо. И от Союза композиторов Республики Татарстан также благодарственное письмо. Bizde Tatarlarda eğitim var. İki kulga, iki iş, iki kulga, iki благодарность. Геннадий Михайлович, yaşayınız, işleyiniz. Bizning prezident aytgan so'zlar bilan Tatarlar ortqa barsa da ortqa barmay. Buriladi da olg'a, tik olg'a Gennadiy Mixaylovich. Sizga Hörmətli dostlar, bizning səhnədə şulay Gennadiy Mixaylovichning xizmətdəşi, folklorçu, kulturologiya fənləri kandidati Davlat İsmail ulı Umarov. Мен Геннадий Михайлович белән таныштым беренче 90-нчы елларда, хәтерлисезме, сез экспедицияларга чыккан вакытта Астраханда мин әйтәсем килә, Астрахан татарлары мөмкинлеге булса, монда хәзер утырар идиләр. Астрахан татарлары сезгә сәлам әйттеләр. Мин бу афишаны үземнең страницада ВКонтакте куйдым. Анда уже комментарийлар киттеләр. Астрахан минем дусларым, татар сезне котлыйлар бар да, сезгә сәламәтлек, зур бәхет, сезгә озын гомер телим. Biz Сөйбек Аварисларда да дуслаштык, бергә экспедицияларга йөрдек күп еллар. Беләсезме, бу Мәлки керәшеннәрне куйганда мин бию куйдым бит, асса бигрәк мотор басса дигән бию. Шунда Геннадий Михайлович миңа кассета бирде. Анда Олы Тәрбиттә яздырган 70-нче елларда яздырган киде без шунда керттек. Менә монда шәп шунда бию булып чыкты. Сезгә рәхмәт, бик зур. Менә бу шәй эчәргә сезгә. Бик зур рәхмәт. Мөхтәрәм кунакларыбызны зур рәхмәт әйтеп залдагы урыннарына озатабыз. Геннадий Михайлович Әлмәт шәһәрендә туса да, балачак елларын үткәргән Зәйтүбәген шулай ук үзенең туган җире дип саный. Халык иҗатына мәхәббәт хисләре тудырган урын бит ул. Зәйтүбәгеннән дә юбилярыбызны котларга дип, ерак араларны якын итеп килеп җиттеләр һәм хәзер минем аларны сәхнәгә чакырасым килә. Рәхим итегез.
Құтлау үшін сіз Зәй муниципаль районы район мәдәниет йорты директоры Гатина Гүзәлия Мисәвир кызына һәм Зәй крашеннәре исеменнән Петр Иванович Миняевка бирелә. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле бәйрәм кунаклары, хөрмәтле Геннадий Михайлович, сезне Зәй муниципаль район башлыгы Каримов Разив Галевич исеменнән, мәдәният идарәсе исеменнән, һәм инде җитәкчеләребез Зәй халкы исеменнән шушы күркәм матур юбилейгыз белән котлыйбыз. Сезгә иң беренче чиратта иң мөһиме сәламәтлек телибез. Сез инде меңләгән укучыларның укытучысы да, киңәш кирәк булганда киңәш бирүче остаз да, һәм инде безнең иң якын иҗатташ дустыбыз да. Менә бүген Геннадий Михайлович тыңлап утырабыз. Сезнең турда бик матур, бик күп сүзләр әйттеләр. Менә без Макаров дигәч имә, тирәгездә бик күп уен кораллары тезелеп торган һәм әкрен генә башын бер кырга иеп, шуның берсендә уйнап утырган Геннадий Михайловичны күз алдына китерәбез. Һәм инде бүгенге кунаклар сезнең бер сыйфатыгызны әйтмәделәр. Сез бик тыйнак, сабыр, ипле кеше. Сез бер кайчанда бер кемгә дә күтәрелеп, каты сүз, авыр сүз әйтмисез. Сездә кешелеклелек сыйфатлары күп. Алга таба иҗатыгыз саекмасын. Һәр вакыт әле сезгә озак еллар иҗат итәргә язсын. Һәм инде һәр вакыт шушылай яраткан халкыгыз, яраткан милләттәшләрегез булсын. Менә бүген инде чыннан да сезне хөрмәт итеп яратып, бик күп кунаклар килгән. Алар сезнең турда бары тик матур сүзләр әйтәләр. Чөнки сез моңа лаек. Сайламадың юлның такырларын, елга агымына йөзмәдең. Авырлыклар сине куркытмады. Үз юлыңны үзең бизәдең. Бәхетлесез. Биргән сезгә Ходай зур сәләттә, акыл, булганлык, зәңгәр күккизедәй киң күңелдә ташып торган зур көч, уңганлык. Юллар кебек озын гомер сезгә, сызламасын аяк кулыгыз. Тормышта сез, Геннадий Михайлович, гел бәхетле генә булыгыз. Юбилейгыз белән котлыйбыз. Сезне үзелеп яратабыз. Мин дә инде Гүзәлия ханымның сүзенә кушыласым килә. Инде Зәй крашеннәре исеменнән һәм үзем исеменнән сине шушындай зур бәйрәмең белән чын күңелдән котлыйсым килә. 70 яшьләр бу вообще пүштәк кенә, Геннадий Михайлович. Әле сиңа тагын да күп быеллар эшләргә язсын. Бергә эшләп менә шуны әйтәсем килә. Нинди генә бәйрәм үткәрсәк тә, нинди генә чара үткәрсәк тә, берәр җирдә без инде шул практик фольклорлар булган безгә кайдадыр җитеп бетми, нәрсәдер дөрес булмаган сыман. Ул вакытта сразу шалтыратында Геннадий Михайлович менә шулайрак итә ул. Менә Петр Иванович, менә шулайрак итсәң, шулайрак була ул дигәчен. Все китә, шуннан китә. Рәхмәт сезгә. Менә бездә инде крашеннәрдә һәр вакытта зур кешеләрне шулай итеп җырлап итәләр. Җырлап котлыйлар. Үзегез беләсез, туйларда да, башларда да. Әлеләрдә күрдем мин нәрсезне, тагда әле кайчан күрем сезне, ай күрем сезне. Итләрем бетсә дә, сөягем калыр, шунда да онытмам мин сезне, ай мин сезне. Озын гомерле булыгыз, рәхмәт сезгә. Геннадий Михайлович ул һәр төбәктә дә үз кеше. Геннадий Михайлович сәхнәдә калуыгызны үтенәм, тагын бер тәбрикләү сүзе. Һәм инде хәзер мин сәхнәгә тәбрикләү өчен Мамадыш муниципаль районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Степан Петрович Спиридоновны чакырам. Рәхим итегез, Степан Петрович. Мен
зәйләр әлмәтләрдән алдан менәргә язса, Геннадий Михайлович безгә мактанырмын дигән идем. Но өлгермәдем түгел. Бик дөрес булмас иде. Чөнки дөресәнең Геннадий Михайлович безнеке түгел, без Геннадий Михайловичныкы. Моның сәбәбе дә шул, моннан 60 еллар элек, biraz arttırdım bakayım. Bundan yarta asırlar elek Gennadiy Mihайлович bizim rayonga kelip, bütün kreşin aldın jürip, bütün жерine yazdırıp bitken kişi. Gennadiy Mihайлович bizim rayonda bunday babadan alıp, qort abi babaylara kadar bileler. Başından selam, Gennadiy Mihайлович. Jidekçilerden selam, Andrey Petrovич'ten selam. Selam görünür hele, az sürpriz görünür. Mine cemaat Gennadiy Mihайлович bilen biz indi ömür boyu tanır. Çünkü bizim Mamaş rayonunda kreşin medeniyetine, kreşin sanatine, yollarına, berinlerine bağışlanan çağrılar köp. Anın en zorusu indi belgili bizden Respublika, Rusya köylerinde tutulan Petrov. Yıl sayın zaten belgeli bezirliyiz. Yıl sayın biz belgelep Gennadiy Mihайлович bilen, Natalya Borisovna bilen, hem kalganlar bilen, halk jarları, halk köylerine bağışlanan konkurslar tuturabız Mamaş rayonunda. Belgelep. Gennadiy Mihайлович mene şunday rehat kişi oldu, aralaşırga. Maqtadılar, istep şunu aytası kile. Biz onun bilen bik dus, bik jengil aralaşabız. Abilayın hele kelip koyup çağında iyi mi? Şolay da Gennadiy Mihайлович yanında onun şekilde galimler, onun şekilde sanatçılarınlar bulunda biraz şurlap kalasın. Çünkü Gennadiy Mihайлович'ның büyük şahıs ekanligini biz her vakit bilip, tanıp durabız. Anı bilan kullanabız. Gennadiy Mihайлович sizin turda bik motor türüp, toңа kadar sürüge bular. Men maxsus alıp kelgan böлекlerim turunda aytib o'tesem keladi. Mana bu shim sülgü, shim kreşin sülgüsü. Ayma. Bizler, iyi. Ol stanokda qo'l bilan to'qilgan. Gennadiy Mihайлович'ni qarab tursam, mana ilkiga xalq kiyimlerin, shunday sülgüler, bisterler, xalq evirler qo'llan, xalqlarning evirlerini qarağı, ana aralığını qarab tursam mana o'zi bir ko'rinish, tarixiy ko'rinish. Chunki men anday shiraqa tap bo'ldim. Bizim Mamaş rayoni sondig'i bilan Gennadiy Mihайлович'ga shunday ilkiga kreşin kullan işlenmelerin barlara oturup keldi. Bar, ona ettiler, buna gerek mi? Gennadiy Mihайлович kırıdan qarab tursun. Ol, uşu gitamı. Hemen, etler bir transkakre değil mi? Ol transkakre, aralığında, her bir insana qaraganda değil mi? Men o'ylayım, bu gadiyene tugul, Gennadiy Mihайлович her narsani qaraganda, уже ilki vakitte bu ebirini yetiştiruvchi, yasovchi kishi kim ekanligini ko'z ollaydir. Nendek qurollar bilan, ish qurollari bilan yasaganini ko'z ollaydir. Tarixiy voqealarni ko'z ollaydir. Shunga ko'ra shunday zo'r bilgishin Gennadiy Mihайлович bizni anlatib berib turgan jintiklab öğrengen şol sandıqның işin satып alıp qaytib bitdi. Şıpıldap tulgan sandıqna. Anlar men sandıqın özün böleyip alıp gelip berdim. Ol bizning nede kreşin nagabakni öğrenme institutunda mı hali? Kreşin institutunda. Bileyim. Anları cemaat anları mana kişilik tarixi şulay bit ol. Her xalqqa nidir yetmegen çağında, nidir gerek bolgan çağında Xudoy jibererdi. Kreşin xalqına aң bilim, oku yaza bilүү yetmegen çağında ol jibergen жерге, xalqına xizmat eterge Vasiliy Timofeyevni emi. Mana soңғы dövrde, isteylarda belki birinci isteylarda kreşin xalqı özünün var ekenligin anlap, lakin sanatın unutulganlığı, medeniyeti unutulganlığı, qaydadır tarix tuzanasında kalgan, qaydadır tutaq astında kalganlığını anlap intikken şerda Xudoy xalqına jibergen Gennadiy Mihайлович. Gennadiy Mihайлович özünün işçiligi bilen, özünün fikirdaşları, özünün dostları bilen ol tarix kaplagan konakna, köberikne,
таратып, халыкны тагын үзенең мәдәнияте белән, үзенең сәнгате белән яңгыртырга, яңгырырга мөмкинлек биргән. Геннадий Михайлович, мин ышанам, Ходай сезне саклый һәр вакыт. Чөнки сез аның миссиясын үтәүче име. Шул вакытта безнең борынгы бабаларыбыз саклавычлар белән кулланганнар име. Менә бу саклавыч, борынгыдан килә торган саклавыч, сезне Ходай саклавына кушылып, борынгы бабайлар ышанганча, безнең ышанганча хәүф-хәтерләрдән саклар дип сезгә бүләк итәм. Аның теләкче бар менә шу коробканың эчендә. Менә шундый хикмәтле бүләкләр сезнең бездән мамашлардан Геннадий Михайлович. Сезгә, Геннадий Михайлович, зур сәламәтлек, уңышлар, иҗади уңышлар, фәндә уңышлар һәм һәр вакыт халкыгызның бөек улы булып яшәргә язсын. Рәхмәт. Геннадий Михайлович, чынында бүген менә сезне котларга, ихластан котларга килгән мәртәбәле кунакларыбыз бик күп һәм хәзер аның чираттагысын сәхнәгә чакырасым килә. Татарстанның халык артисты Гөлзада Сафиуллина. Рәхим итегез сәхнәгә. Җәмәгать, нинди бәхетле без, нинди бәхетле без, нинди бәхетле халык. Кайсы милләткә бирелгән әле менә шушындый шәхесләр. Бит күпме алар безнең. Шулар арасында бер балкып янганы, күзне чагылдырырлык балкып янганы безнең Геннадий Михайлович. Әлбәттә без аны яратабыз, хөрмәт итәбез. Әлбәттә ул кешелекле, аның яхшы сыйфатларын, матур сыйфатларын әйтеп бетереп булмый. Мин дә өстәп берничә сүз әйтәсем килә. Адәм баласы бу дөньяга туу белән акырып җылап җибәрә. Нигә җылыйсың ул? Нигә җылый? Нәрсә югалтты ул? Ул инде аның рухлар яратылган вакытта ук аның рухы Аллаһ Тәгаләнең матурлыгын күргән һәм уланың күңелендә, инде рухында ул сакланган. Аллаһ Тәгалә тирәсендә фирештәләрнең җырлап йөргән мөнәҗәтләрнең моңын ул үзенең рухында саклаган, күңеленә инде салган. Адәм баласы җир йөзенә тугач та шуны эзли, шул моңны эзли, шул матурлыкны эзли. Менә безнең Геннадий Михайлович шушы матурлыкны бу җиргә тудыручыларның берсе. Ул безгә музыка уен коралларында гына уйнарга өйрәтмәде. Ул безгә бу моңны гына саклап калмады. Бу әле без бу дөньяда яшәгәндә ритмнарны да шул төркиләребезнең, татар халкының ритмнарында саклап калды. Ул безнең яшәешебез, ул безнең яшәү рәвешебез. Менә шушы ритмнарны ул өйрәтә. Шушы ансамбльләр, менә бүген чыктылар, күп ансамбльләр, бөтенесенә дә ул өйрәтте. Аның хезмәте бу. Менә җәмәгать, без ул ритмнарны интуитив рәвештә генә тоябыз. Әгәр дә без аны белсәк, biz шул ритмнар белән яшәр идек. Без шул ритмнарда яшәсәк, безнең тормышыбыз бөтенләй башка булыр иде. Без ялгышларны эшләмәс идек. Безнең балаларыбыз матурлыкка гына хезмәт итәрләр иде. Матурлыкка гына табынырлар иде. Шул моңны үзләренең йөрәкләрендә, җаннарында сакларлар иде. Менә Геннадий Михайлович шушы моңны саклаучы, менә шушы ритмны саклаучы, ул безнең яшәү рәвешен саклаучы кешеләрнең берсе. Мин аның белән саз дигән уен коралы эзләп йөргән чагында таныштым. Нәрсә соң ул саз, Геннадий Михайлович, мин әйтәм. Ул әйтә, саз ул шул кыллы уен коралы инде. Ул думбра гына түгел, ул бөтен кыллы уен кораллары саз икән. Менә әле күпләрегез
ул турыда белмисез дә булыр. Саз ул бөтен кыллы уен кораллары. Менә шулай таныштык һәм мөнәҗәтләр. Мин кичкенәдән мөнәҗәтләр тыңлап үскән кеше. Менә шушы мөнәҗәтләрне Геннадий Михайлович миңа өйрәтә башлады. Өйрәтә һәм үзе уйный, яздырабыз студияда. Һәм шулай итеп икенче дискымны мөнәҗәтләрдән торган мин дөньяга чыгардым. Алай гына түгел, Сөембикә варислары дигән фестиваль 1999 елда Кырымда үткәрелә башлагач, ул шундый матур ансамбль төзеп, бергәләшеп, Алсу Рашидовна белән бергәләшеп төзеп, шунда шундый матур ансамбль алып килде. Аларның күлмәкләре төрле, матур, бөтен дөньяның бөтен матурлыгы анда, кояш шуда, айы да бөтен сысыйган аларның костюмнарында. Һәм ул балаларның кулларында төрле уен кораллары. Менә шулай итеп алар иң беренче анда мөнәҗәт башкардылар, анда җырлар башкардылар. Аларны беренче тапкыр бөтен Төрки дөньясының балалары ишетте һәм гашыйк булдылар. Чөнки гашыйк булмаслык түгел, җәмәгать, менә без бүген утырабыз, менә бу жанрга, менә бу борынгы уен коралларына, менә бу мөнәҗәтләргә, бәйтләргә, җырларга ни өчен безнең күңелебез, йөрәгебез тарта, сыл. Чөнки анда менә шушы безнең ритмнар, менә шушы безнең моңнар, төрки моңнары, татар моңнары. Менә бу ике. Өченчесе, Геннадий Михайлович, ул безнең арабызга салкынлык кергән дин аркасында, динебез төрле булу аркасында, безнең татар халкын урталай бүлгән керәшеннәр һәм татарлар дип, алар безнеке түгел дип, менә шундый йөргән вакытта, шундый авыр заман иде ул, җәмәгать. Менә шундый авыр заманда ул менә шушы безнең татарларыбызны берләштерде. Керәшеннәр белән татарларны берләштереп, без татарлар дип, менә шулай итеп, шушы ныклап үзенең сүзен әйткән кеше ул, һәм безне берләштерде. Без аларны яраттык, аларның җырларын ул дөньяга чыгарды. Һәм ул җырлар аркылы без Парижларга барып җиттек, пиала күкәй тәгәрәтеп. Хәтерлисеңме, Геннадий? Бу җырны ерак көнчыгышка барып, мин 4 шәһәрдә фольклор ансамбле оештырдым. Һәм алар менә шушы Париж, пиала күкәй тәгәрәттем, аппагым Парижларга җитсен дип, шушы җырны бүген дә җырлыйлар. Һәм алар үзләренең кем икәннәрен менә шушы синең берләштерүләр аркылы, шушы моңнар, шушы борынгы уен кораллар аркылы безгә тапшырдылар, китереп җиткерделәр. Дустым, сиңа бик зур рәхмәт. Сиңа сөйләрлек сүзләр күп. Иң рәхмәтнең иң биеге безнең консерватория каршысында менә шушындый этно музыка бүлеге бар. Һәм син шунда бөтен балаларга, яшьләргә өйрәтәсең. Бик зур рәхмәт сиңа, дустым. Бик зур рәхмәт. Озын гомер сиңа. 100-гә кадәр яшик. Бергә булдык шулай. Бергә милләткә хезмәт итәргә Ходай насыйп итсен. Әнә синең җегетләрең утыра, кызларың утыра. Без бөтенебез дә син тәрбияләгән балалар. Рәхмәт сиңа, дустым. Исәнлектәгәме? Геннадий Макаровның 45 елдан артык иҗат эшчәнлеге һәм этник сәнгать өлкәсендә фәнни эзләнүләре нәтиҗәсендә киләчәк буыннар өчен гаять зур мирас тупланды. Идел буе халыклары традицион иҗатының уннарча мең уникаль үрнәге язып алынды. Ул реконструкцияләгән борынгы думбра, дәф, танбур, гөслә, нугай-курай кебек этник музыка уен кораллары концерт программаларының бизәгенә әверелде. Казан шәһәрендә балалар һәм яшьләр арасында думбраның популярлыгы 13-нче гимназиядә думбрачылар ансамбле эшчәнлеге белән башланып китә. Аның өчен Геннадий Макаров махсус думбралар әзерли. 1994 елда
Казан шәһәренең Абдулла Алиш исемендәге балалар иҗат сараенда Ак Калфак балалар фольклор ансамбленең инструменталь төркеме оештырыла. Донлыклы Сорнай фольклор ансамбле эшчәнлегенә дә Макаров әзерләгән думбралар аерым төсмер кертә. Татар думбрасында уйнау традициясен Казан дәүләт мәдәният институтының Җомга көн фольклор ансамбле үрнәгендә дә күрергә мөмкин. Республикада фольклор инструменталь сәнгатьне үстерүдә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында Геннадий Макаров тарафыннан эшләнгән музыка уен коралларын ясау курсы да зур нәтиҗәләргә ирешә. Татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасы доценты буларак ул 30 елдан артык Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясында укыта. Геннадий Михайлович тырышлыгы белән Казан дәүләт консерваториясендә Бәрәкәт борынгы уен кораллары ансамбле оештырыла. Геннадий Макаровның мәдәнияткә керткән иң зур өлешенең берсе керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле иҗат коллективын булдыру. Туым җындызы, Рождественская звезда конкурс фестивале һәм Бәрмәнчек бакчасы, Вербицый сад керәшен православие мәдәнияте республика фестивальләренең идея авторы, нигезләмәсен төзүче һәм фестивальнең жюри рәисе шулай ук Геннадий Макаров. Геннадий Макаров Татарстан этномузыкологиясын Англия, Төркия, Мисыр, Россия, Азербайҗан, Казакъстан халыкара симпозиумнарында тәкъдим итә. Ул традицион этнокультура буенча 100дән артык фәнни һәм популяр мәкалә һәм 8 монография авторы. Зөләйха беренче татар фильмында һәм Николай спектаклендә фольклор буенча консультант. Шулай ук Возрождая звук, Путь на Гайбаков, Долг, Боль и свет фильмнарында алып баручы. Геннадий Макаров иҗтимагый һәм фәнни абруй казанган шәхес. Традицион этник сәнгать буенча әйдәп баручы белгеч. Күп еллар дәвамында түгәрәк уен, Әһәмле Татарстан, Туым җындызы һәм башка фольклор конкурс фестивальләренең жюри әгъзасы булып тора. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы каршындагы этник сәнгать буенча экспертлар советы, Россия һәм Татарстан композиторлар берлеге, Татарстан Республикасы керәшен иҗтимагый оешмасы башкарма комитеты әгъзасы. Исәнмесез, хөрмәтле Казан тамашачыларыбыз. Геннадий Михайлович, сезне инде без үзебезнең исемнән, Әлмәт тамашачысыннан, Әлмәт халкыннан сезне шушындый матур юбилей кичәгез белән тәбрик итәбез. Озын сүзнең кыскасы, исән сау гына булыгыз, берүк яме. Рәхмәт сезгә. Biz инде сезгә алып килгән үзебезнең матур җырларыбызны, матур җырыбызны бүләк итәсебез килә. Рәхәтләнеп тыңлагыз.
Kadim Elmet Türkmen. Kutlu sizi için sahneye Tatnik Hayriye Fondu'nun proyektler жетекшisi Корчагин Павел Дмитриевич чакырыла. Рәхим итегез. Добрый вечер, уважаемые гости. Матвей Геннадий Михайлович. Мы среди, наверное, всех, которые сегодня выступали, знакомы с Геннадием Михайловичем меньше всех, всего 1,5 года. 1,5 года назад в Альметьевске появилась выставка тюркских инструментов, самое большое собрание в России. И, честно говоря, мы не совсем понимали,
что мы получили, что мы сделали, к чему отнести, к какой группе инструментов, что это, не говоря о том, как на них играть. И нам, на счастье, сегодня прозвучало несколько раз, Бог дал Геннадия Михайловича. Он приехал без лишних слов, четко, ясно, конкретно все разделил, поправил ошибки, что в наименованиях, что в наших познаниях. Далее нас по мере наших, скажем так, готовности воспринятия научил вообще культуре. Вот сегодня опять же звучало не только манере игры, не только названием, а вообще ритмом, понятию, в какое время было, в какой ситуации, вплоть до того, что так комплексно к этому вопросу подошел, что мы даже добрались до костюмов, немножко заглянули в кулинарию, то есть настолько он сумел зарядить, но при всем этом Геннадий Михайлович человек конкретный. Вот опять же сегодня звучал, он очень доброжелательный, никогда не жмет, никогда там, при всем своем авторитете на молодежь, у нас в коллективе все молодые, никогда не поднимет голос, и при этом все его слушаются. Он говорит все очень четко, поэтому я тоже четко скажу про один проект, который мы сделали вместе с ним. Это Кадим Альметов, вот сегодня выступили две девушки, это часть, коллектив на самом деле большой, играем мы на всех инструментах тюркских, и сегодня прозвучавшие думбра, и глукубыс и прочее. Мы сделали программу на основе материала Геннадия Михайловича, представили ее в этом году в январе в городе Альметьевске. Альметьевск вообще немножко избалован различного рода звездами, какими-то приезжими артистами. Эта программа произвела некий эффект бомбы, взрыва культурного. Настолько все были ошарашены, когда видели, слышали незнакомые инструменты, в то же время у многих сыграла вот эта врожденная какая-то этническая... Вот он никогда не слышал этого ритма, никогда не видел думбру, но чувствует, что это было в его прошлом, в прошлых его предков. И вот. К чему я рассказываю? Не потому, что хорошая программа. Сегодня, когда мы приехали перед концертом с Геннадием Михайловичем на первом этаже пили чай, презентовали программу всего 2 месяца назад. Я пытаюсь рассказать, что ее надо повторить и прочее. Геннадий Михайлович говорит, что о новой программе. Вот эта удивительная черта его. Казалось бы, мы ее только сделали, мы все намного моложе, еще размышляем, как ее там что-то обкатать, выгодно сделать, а он уже нас нацеливает на новую, совершенно новую программу, ставит задачи. Это поразительная вообще энергия этого человека. Огромное вам спасибо, Геннадий Михайлович. Мы, как, наверное, никто другие, заинтересованы в сотрудничестве с вами. Желаем вам, вашей семье большого здоровья, вот этого энтузиазма и вещи. Вот мы чувствуем, что то, что вы даете, и щедро, да вы очень щедро делитесь и прям в то же время пополняетесь. Ощущение, что, ну, в общем, сам Бог вам дал вот это, весь талант, и Бог дал нам, Геннадия Михайловича. Напомню, что Геннадий Михайлович наш земляк, он с города Альметьевска. Альметьевск знаменит не только нефтью, но и такими людьми, как Геннадий Михайлович. Зур Ахмед Сизгай, огромное вам спасибо. Нас просили, не смогли приехать, это Альметьевский музыкальный колледж. И благотворительный фонд «Отнепь», собственно, который я и представляю. Поздравляю. Вам такая небольшая... Шкаена кечен горля онешке,
keçen birle olmuşke Ayzam Murat'ın koştena keçen birle olmuşke Ayzam Murat'ın koştena keçen birle olmuşke Tuge mo sargeşo Kuştatena movara Murat'ena movara Kuştatena movara Memnan ürvezi ömrüne sırko erta movara Memnan ürvezi ömrüne sırko erta movara Tuge mo sargeşon Şuşko şaşede Keçe bebya ogonari Oygo şaşede Alla vurmadağına, gülü vurmadağına Alla vurmadağına, gülü vurmadağına Kuterilen kümüllerin birge bulgadağına Kuterilen kümüllerin birge bulgadağına Alla vurmadağına, gülü vurmadağına Alla vurmadağına, gülü vurmadağına Kuterilen kümüllerin birge bulgadağına Kuterilen kümüllerin birge bulgadağına Tugemo sargeşon Zekeriya folk türkümü жетекчisi Liliya Jivanshina. Hayırlı kişiler, hürmetli Gennadiy Mikhailovich. Biz sizni chin ko'ngildan bugungi motor bayramimiz, yubileyimiz bilan chin ko'ngildan qizlar bilan qutlaymiz. Biz endi baribizda sizda o'qidik, Qozon davlat konservatoriyasida hozir endi tamomladik. Ham endi bugungi kunda da biz sizga gul murojaat etamiz, siz bizga gul yordam etib turasiz, o'zingizning kengashlaringizni berasiz. Biz sizga uzun umr tilaymiz. İjod cheshmagiz soyiqmasin, tag'in ko'p kitoblar chiqarishga nasib bo'lsin. Biz sizni bik yaratamiz. Rahmat sizga. Bizdan kichkinagina qolgan bo'lakni WhatsAppda audio zapis bilan yuborib qo'ying. Siz tag'in aytasiz. Zekeriya folk türkümü. Zo'r rahmat. Gennadiy Mikhailovichga ko'z tiymasin ayibet. Yigitlar shekilli sekiribgina yuriyu bosqichdan. Chunki yoshlar bilan birga ishli, onun ko'nglida yosh ko'rib turasiz. Yoshlar da onu o'zi tashinki mana ilkan buun bilan yoshlar orasida u bir jib, u bir ilmda. Ham hozir mening sahnaga bek tilab barakat kirashin yoshlari bo'lgan ham kirashinlar KVN Jiyilma komandasini chaqirasim kelar. Rahmat etingiz yigitlar, qizlar. Şunlar sahnede kuzununu aş Hazır bunda utlular kullarını şap Kugenimizde zurraylen gitirele şeşek Gennadiy Mikhailovich'ın yubileyi şap Translasının karşınızda Kirashinlar Jiyilma KVN komandası. Әйдәгез танышып китик, бу безнең Лёха. Ул безнең думбрада уйнарга өйрәнә башлады. Карале Дима, Лёханы думбрада уйнарга Геннадий Михайлович укыттымы? Син нәрсә? Геннадий Михайлович Лёханың думбрадан чыгып уйнаганын күрсә, аның иманын укытыр иде. Кызлар, амансы безнең команда бердән-бер татар кызы, Лия. Егетләр, мин дә бит үземә Kirashin егете таптым. Әтиәнең каршы булмадымы соң? Юк. Карагыз әле, бер ай сездә яшәп торсам буламы?
Була ли? Рахмет. Достар, біз анысы біздің команда шәп парадис деген Вадим біраз заготовочка бар ма? Бұзылар, бір күшіде білмей, сізге сіргір айттырмайтап, біләсіңіз келсе, бүйтіп солқын жай жырып, Геннадий Михайлович Челябі өлкесінен экспедициялап қайтты. Дуанда Шайруна екінші сөзі еді, асылымыз біз білеміз едеміз бе? Шәп, Вадим. Достар, міне біз крәшімнер бітін саңлатабыз, айрым халы көптен болғанбыз деп, тек көңілге бір ауыр болған әйбір бар. Грозный, Иван Грозный, дейлер жұтса көңілсіз. Яғар Дима бұршылма, қазір кәйфені көтереміз біз сенен кетті! Рус, татар һәм крәшен балық тоталар. Господи, благослови. Бисмиллахиррахманиррахим. Қошыла. Көз алдына кетіріңіз, крәшеннің ең қорқыныш түші. О, Дима, привет. Здорово. Как дела? Норм? Ой, извини, пожалуйста. Әне, сөйлеші олым, сыгырақ сөйлеші, біз әмі, астығырақ сөйлеші, біз. Дима, ты откуда татарский язык знаешь? Я же кряшен, я татарский в совершенстве знаю. Кряшен. Крещеный татарин, что ли? Нет, кряшен, отдельный народ получается. Так, у тебя мама татарка? Нет. Папа татарин? Нет. Ты в татарской деревне вырос? Нет, мы кряшены. Вас еще Иван Грозный крестил? Нет, там быстро по-другому получается. Бір сәғат узғаш. Так, Дима, ты что, специально татарский язык учил? Да, мама татарка, да. Көз алдына кетіріңіз, Римма Никитина стадион жаған. О, тулы стадион, нихает, зажам, Хорошие, зажам, вместе, огонь! Көз алдына кетіріңіз, армия сафларында бірінші крәшен ротасы. Так, жігітлер, біздің арамызда бір тотар бар. Қазір біз ана текшіріп табамыз. Бүгі сен. Ага, сен. Ладно, сен давай. Ага, ләктің мі? Почему? Почему түгіл, почему? Кетті қайда? Құрметті достар, біз ұшындай матур мәжіліске Татарстан Республикасы президенті Рустам Нұрғалиевич Меңдіхановны шақырдық. Қайырлы кеш, құрметті отандастар, дорогие татарстанцы. Мен бүгін бұл мәжілісті бірнешікті қалдыра алмадым. Білгеніңізше, бүтін жүрлі кішілер яз күні туалар. Бірінші, значит, менің туған күн, потом Геннадий Михайловичнікі. Крәшіндерді не үшін яратам, алар туған күнлерін ай бойы көлет етелер. Геннадий Михайловичнің туған күні 21 март болды. Апрель жетті уже, хаман байрам етеміз. Молодец. Геннадий Михайлович, қоясың ара сен? Ты хоть встань, покажись. Молодец, хорошо сохранился. Как раз шундай кішілер арқасында пенсионный возрастны көтереміз де енді. Геннадий Михайлович, мүмкін ме сізді сахнаға шақыруға? Идеңіз, алқышларымызды давайте. Геннадий Михайлович, шын көңілден туған күніңіз білән тәбірік етем. Сізге ұзын ғұмыр, бақыт шатлықтар, бек ұзақ ойладық нәрсе бөлек етірге.
И вот решили Панаму подарить. Мына вот Крашин деп жазылған, чтоб ерақтан көрінді. Ярар, тағы бір қот туған күніңіз білән, бәхет шатлық сізге, біз болғырабыз. Алға, алға, алға. Поехали, егетлер. Biz халыклар дуслыгы йортында жыйылдык, зур бәйрәмдә чыгыш ясадык. Һәм Керәшеннәр командасы белән җырладык, Геннадий Михайловичны кутладык. Спасибо, тамашачылар сезгә спасибо, алкышларыгыз өчен спасибо, Геннадий Михайлович спасибо, супер, супер, спасибо. Керәшеннәр җыелма КВН командасы. Афәрин яшьләр. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер инде сәхнәгә тагын бер зур кунагыбызны, мәртәбәле артистыбызны, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты кәрендәшебез Георгий Ибушевны чакырасым килә. Рәхимет Георгий дәдәй сәхнәгә. Hürmetli Gennadiy Mihайлович, мен вообще-то сәйер Геннадий Михайлович деп әйтергә, без гомер буе Геннада Георгий. Без бер башында бер-беребезгә Георгий Мефодич, Геннадий Михайлович дип әйткәнбез булмады, шулай бит. Беләсезме, Гена, сез искиткеч бәхетле. Бик зур талантлы кешеләр 70-кә җитмичә яшь килешү итәләр. Син 70-кә җиттең, әле тагын 70 ел яшәй. Biz senin bilen bik kütten tanış. Bik kütten 89 yılını Kreşin uyuşmasının birinci baskışlarından bargan kişilerimiz. Көп işler işledik, bik festivallerine birge ötkirdik. Ondan sonra benim gururlarla bit atargan bir nersem var. Bizning senin bilen Tataristan devlet fonetikasında bir yazmamız var. Bravo geldi. Men onu tanıyım ile o yazmalar mende var. Uzun sözünün kıskası, uzunga sözü yapmayın, pek matır sözler yeterli adam varsa da kuşulam, selamet bul, beketli bul, uzun ömürlü bul, şınlap da 70 yaş bırılağın da esti gördüm. Şınlap etemedik şu vakta o bücüğün balağızını sen zor bulmuşlarga ilişkin mene komanda alğa bile biz senin bilen suyunip, şartlanıp, senin bәхет dilep yaşarda yaptık. Ondan sonra koşandır, sen bana ettin bet yazdırdık deyip, bir neşe yaşar deyip. Ben bu bana Dumbra'da mecrlarla ettim hocam haliden, vakit jitmedi. Akapayında gana jırlayım edi. Rahmet, men o jırlap gelen, menen tağın şol jır sizge gülep bulsun. Kreşimlerinin matur jırlarından teres tüpkeyleri. Bunu küttenden dürüsün etkende jırlağanım yok. Eldeniga jırlaştırsam da men çılçına başanıp kelgenimde bugün Genadiy'nin Dumbrasında şirtip durur deyip Teres tüpkeylerin aykun timer akmamı kaybelenle tuttum min, akmamı kaybelenle tuttum min. Nurlu yüzlerini görsetmedin, günler boyu utlarla yuttum min. Günler boyu utlarla yuttum min. Teres tüpkeylerin aykun timer, jalan kul kaylarımını tungdırar.
ай, жанарымны жарып биререйем, жаннан башка нейлерге мин сиңай, жаннан башка нейлерге мин сиңай. Дәрес түпкәйләрің айтуң тимер, ак пиршәткә беләнлә тотармын, ак пиршәткә беләнлә тотармын. Үземнеке булсаң жан кисәгем, какмый гына сукмыйла тотармын, какмый гына сукмыйла тотармын, ла какмый гына сукмыйла Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Георгий Ивушев. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер инде сәхнәгә Геннадий Михайловичның тормышындагы иң зур уңышы булган, иҗат җимеше булган Керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбленең директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Поляков Артур Владимирович һәм ансамбленең сәнгать җитәкчесе, бүгенге кичә безнең режиссеры, сценарий авторы, Татарстанның атказанган артисты Кашапова Эльмира Вавичевнаны дәшәм. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Геннадий Михайлович. Менә чыннан да кич буе ләззәтләнеп утырдык. Сез чыннан да шәхес, бик зур шәхес. Инде әле сез менә шушындый зур мәртәбәле эшләр белән шөгыльләнгәндә без, оказывается, дөньяга да булмаганбыз икән. Шуңа күрә Геннадий Михайлович һәр вакыт баш иябез, сокланабыз, зәйлеләр әйтмешли. Üzülüp биткәнчә хәтле жаратабыз. Сез безнең икәнне без шуның белән горурланабыз. Халык әйтмешли, агач җимеше белән, кеше эше белән кадерле ди. Сез безгә үзегезнең булган менә шушы халкыбызга биргән менә шушы эшегезне яратабыз, шушы эшегезгә сокланабыз һәм әлбәттә инде сезнең эшегез белән кулланабыз. Чөнки безнең репертуарда бу музыкада 90%-тан артык, ул 250-дән артык җыр, алар барысы да сезнең хезмәтегез, сезнең безгә һәм халыктан алып, халык безнең аша халыкка җиткерә торган эшегез. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә. Инде безнең ансамбль исеменнән менә шушындый кичкенә генә, кичкенә түгел инде. Агач биясе акты бит. Шуңа күрә сезгә киләчәктә дә менә шушылай итеп матур итеп уен кораллары ясарга дигән менә шушындый акчаларда бүләк сезгә. Уважаемый, дорогой наш Геннадий Михайлович, я хочу сказать, что вот когда я писала сценарий, да, вот режиссерски подходила к этой программе, я поняла, что Геннадий Михайлович, да я и знала, что он очень счастливый человек, ведь его окружает столько людей, его уважает столько людей, у него столько учеников. Вот когда мы делали блок «Мирас», ведь с маленького, да, и до взрослого, это ваши, те, кто наследие от вас вбирают. Мы сегодня, вот, к сожалению, да, вот я хочу извиниться за тех, кто сегодня не выступил. Мы сегодня, Имам Адыш приготовил выступление, приготовили видео и ученики, но, к сожалению, вот концерт немножечко у нас, скажем так, затянулся, потому что действительно очень счастливый человек, что сегодня очень много людей пришли вас поздравить.
От имени ансамбля мы вам желаем самого главного – крепкого здоровья. И нам еще с вами творить, творить и творить. И, пожалуйста, в наш багаж, в нашу копилку еще ноты, песни, инструменты. Мы от вас этого ждем. Сәхнәдә керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле. Sağ
керәшеннәренең беренче дәүләт фольклор ансамбле. Геннадий Михайлович, ничек кәефләрегез? Тагын бер тапкыр, бүгенгә бәлки инде азапкы тапкыр минем яңа йөгереп менерлек хәлегез калдымы? Алкышлар белән каршы алабыз, дуслар. Йөгерттек без сезне бүген, Геннадий Михайлович. Бер 20-30 яшькә яшәргәнсездер, шулаймы? Чөнки шун күңелдән, ихластан сезне котларга килүчеләр дә бик күп булды, Геннадий Михайлович. Бу сезнең халык иҗатына, фольклорга, этномәдәнияткә багышлаган тормышыгызның зур бер нәтиҗәсе, мул нәтиҗәсе. Үзегезнең дә бүген килгән кунакларга, мөхтәрәм тамашачыларга әйтер сүзләрегез җыелгандыр. Сезне сезгә тапшырам. Хөрмәтле дуслар, кардәшләр, бүгенге кичә ул чынлап та минем тормышымда зур вакыйга. Бу кичәне оештыру ул 70 ел яшәү нәтиҗәсенең бер әйтик матур күренеше. Мондый матур кичәне оештыру өчен барыгызга да менә монда килүчеләргә зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Һәм дә менә бу мондый кичәне оештыруның сәбәпчеләре дә бар. Менә аларны атап китәсем килә. Беренчедән, менә эшләгән эшләремә рәхмәтләремне әйтәсем килә. Үземнең дөньяга китергән, тудырган әти, әнигә, туганнарга, дусларга, заманында мине укыткан укытучыларыма, остазларыма, менә шуларның кайберләрен генә әйтеп китәсем килә. Заманында мин берничә тапкыр Нақи Исәнбәт белән күрешеп, сөйләштем, музыка кораллары турында сораштым. Инде ул безнең бик күренекле классик фольклорчыбыз. Шулай ук менә мин тормышымда гел рәхмәтләремне укыйм Илбарис абый Надировка. Ул шулай ук күренекле фольклорчы, һәм дә ул минем тел, әдәбият, тарих институтына эшкә керүемнең сәбәпчесе. Ул мине беренче тапкыр шуңа чакырды. Шулай ук мин үземнең остазым итеп Мәхмүд Нигъмәтҗановны искә алам. Ул аның хезмәтләрен укып, мин дә шушы этномузыкология фәненә кереп киттем. Шулай ук менә бүген чыгыш ясаучылар булды. Бигрәк тә мин әйтәсем килә инде менә тел, әдәбият һәм тарих институты, башта хәзер инде тел, әдәбият һәм сәнгать институты. Ул минем фәнни, әйтик менә нәтиҗәләремнең зур бер сәбәпчесе. Чөнки мин бу институтта тарихчылар белән, этнографлар белән, тел белгечләре, диалектологлар белән, әдәбият белгечләре белән аралашып, бу әйтик үзебезнең традицияләрне киңрәк аңларга ярдәм итте. Алар булмаса, мин күп нәрсәне белмәс идем, аңламас идем. Шулай ук мин рәхмәт әйтәсем килә минем эшләгән агарту, укыту учреждениеларында эшләгән турында. Ул шул ук Яңа Савин районындагы 13-нче гимназияга, Абдулла Алиш исемендәге балалар иҗаты сараена, Киров районындагы Заречье балалар иҗаты үзәгенә, һәм дә инде әлбәттә
консерваторияға һәм дә культура мәдәният институтына. Чөнки бу учреждениеларда мин туплаган белемне балаларга, студентларга бирү мөмкинлеге булды. Шуңа күрә мин аларга шулай ук рәхмәтле. Шулай ук инде мин рәхмәтлемен. Менә шулай итеп дөнья бурылды инде. Әгәр дә безнең президентыбыз вакытында әйтмәгән булса, бәрмәнчек ансамбле төзергә кирәк дип, бәрмәнчек ансамбле булмас иде. Һәм дә мин рәхмәтле, менә шул вакытта мине чакырдылар, һәм дә мин белгәннәремне шулай ук өйрәтергә тырыштым. Менә бүген күрдек безнең шундый күренекле ансамблебез бар, бөтен дөньяга билгеле. Шулай ук менә мин рәхмәтлемен, менә язмышка, безнең халкыбызның язмышына, безнең Яков Емельянов исемендәге мәдәният үзәге булуына. Менә бүгенге кичәне бәрмәнчек ансамбле һәм дә инде төп башкаручы итеп ул безнең мәдәният үзәге, Яков Емельянов исемендәге мәдәният үзәге үз өстенә алды. Аның җитәкчеләре менә әйтелгән соңгы минем әйтик дәүләт ансамбленың җитәкчесе Артур Владимирович Поляковка, аның сәнгать җитәкчесе Эльмир Вафичевна Кашаповага, шулай ук мәдәният үзәге директоры Людмила Даниловна Белоусовага минем рәхмәтләрем бик күп. Шулай ук инде минем туган төбәкләрем Әлмәттән миңа котлаулар булды, һәм дә мин үземнең Зәй районыннан килеп котлаулар булуына да шулай ук мин шатмын, һәм дә аларга да мин рәхмәтлемен. Барчагызга да бүгенге шушындый матур кичәдә катнашып, мине котлаулар өчен барыгызга да бик зур тау итәм. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк диләр. Хәзинәгә тиң мирас туплаганыгыз өчен Геннадий Михайлович, үзебезнең буын вәкилләре исеменнән дә сезгә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Исәнлек, саулык телибез сезгә. Сүнмәс иҗат дәрте, тагын да сәләтле студентлар, укучылар, шулай ук саекмас илһам чыганагы. Һәм әлбәттә инде иң мөһиме ныклы сәламәтлек. Юбилейгыз белән сезне! Һәм кабат сәхнәдә керәшеннәрнең бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле. Bye.
тамашачылар. Геннадий Михайлович Макаровның 70 яшьлек юбилейына дип әзерләнгән җанлы, җылы тамашабыз шулай дип ахырына якынлашты. Геннадий Михайлович, бүген сәхнәдән яңгыраган теләкләрнең, изге теләкләрне Ходай Тәгалә сезгә йөзләтә, меңләтә арттырып ирештерсен иде. 75, 80, 100 яшьлек юбилейларыгызны да матур иттереп, гөрләтеп сәхнәдә каршыларга язсын. Киләсе юбилейларга кадәр дип сау булашабыз сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар. Исән-имин торыгыз.